эшләпе кирәк. Жылы киемнәрне дә элгешкә эләр вакыт җитте. Сәлам, дустым. Урамда май айы тиздән җәй дә җитәр. Ә мин Гөлфия апа сине күңелле әлифба дәресендә сәламлим. Бүгенге хәрефебез дә нәкъ элгешкә охшаган. Менә бит ул. Тагын нинди сүзләр бар әле? Эт, эс, элгеш, энҗе, эремшек, энекәш, эшләпә. Әйе, эш беткәч уйнарга ярый. Әйдә, җыр тыңлап алыйк. Берсini бишкә бүләрлек, дуслары булса шундый булсын, синең өчен үләрлек. Холм агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Холм агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Дусларым, сезнең белән шат минем күңелләрем, тагда шулай шатлык белән үтсәйде гомерләрем. Холм агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Холм агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Шуннан да алмагачлар чәчәк атты инде. Ә без эшне дәвам итик. Элгеш кебек хәрефен язып карыйк. Әйдә, яза башлыйбыз. Хәрефе бер ноктадан башлана, әз генә түгәрәк кебек аска таба төшеп китә. Түгәрәкне тагын әз генә өскә менгерәбез. Тамам. Кара әле, хәрефенең уртасында бер сызык бар икән. Әйдә, шуны сызып куйык әле. Менә шулай. Булдырдың. Ә хәзер әйдә язма хәрефне язабыз. Ул әз генә авышып тора. Эссе ахыраңа. Әйдә әле башлыйбыз. Нәкъ шулай, ноктадан. Киттек. Менә түгәрәкне башладык, авыш кына ул. Әйе, менә шулай аска таба төштек. Әфәрин. Һәм өскә менгереп куйдык. Әйе, уртасында сызык бар бит, онытма. Менә шулай. Әфәрин, дустым. Ә хәзер мин сиңа Муса Җәлилнең бик матур шигырен укып китәм. Син игътибар белән тыңла. Ма-май. Минем бар бер ма-майым, кара борын акбаем. Күп йөгерә, күп өрә, күп ишетә, күп күрә. Дустым, ма-май ул кечкенә эт. Кечкенә этне без күчүк дип тә атыйбыз. Ә менә ма-май дигәндә син шулай ук хәрефен ишетәсең. Татар телендә хәрефе бары тик беренче булып кына языла. Ә менә ма-май искәрмә, анда хәмзә дигән аваз бар. Ул сүзнең уртасында килә. Шуңа күрә ма-май дип әйтелә. Дустым, син бүген хәрефенә нинди сүзләр ишеттең? Әйдә, кабатлап алыйк әле. Вак-вак, ак тамчы кебек чәчкә. Нәрсә икән бу? Уйлап кара әле. Әйе, энҗе.
Alga taба davam etəbiz. Avızda erib kitə. Sütten yasala. Bilesin nərsəli? Irrimşik. Əfərin. Kişkinəsinə küçük deybiz. May deyib də atıybiz. Nərsəli ol? Əfərin. Ol bitkeş oynarga yarый. İş, mənə bit, buldurasın dostum. Kuştanış sina dostum. Sin, əfərin. Görüşkenge kadar. Hüsnə, incilerini izle. Binalarını tutkan idim. İzle. İzle. Kızım Selam. Nişlisiz. Tışlı kurmasın. Kızım diyeyim. Bunda inciller var. Ulanı özlü TikTok bağına almış. Kumaş etmesке gerek değil mi? Anlaşıldı. Uzganında Kamal Tiyatro tiresinde bunda altın kup deyip en iyisi şıkır kazıtkan idi. Aman kumu bitir almıyorlar. Hazır sen şu an tutundun mu kızım? Kızım. İzle. Barır ışsız yürüysün. Binde izleyeyim mi? Hazır mı? Yok halimine. İzlem. Dil senin şakına bulmasın. İzlemeyeyim. Uzak izlersin. Sen niye şunda ussal? Elle bütün oynamış kile. Ey Yeşil, mene senin oyununla oynayısı kilmeyi. Başka oyun oynayısı kile. Anne de oynamış kile. Eytmeyin. Çünkü uzun da bilmeyeyim. Bütün böyle gel, yüzümün beriminde. Gülme minne. Mene bildim. Benim itli meşili oynayısı kile. Hayda itli meşili oynayız. Yara. Koğuşlu oynayız. Sen kuvasın. Ey yok, mene alay tuğulinde gülmeyin kuvam. Mene sen it bulup kuvasın, emin meşi bulup yürürüm. Haysa sen gel meşi bulup yürüreydin, min it bulup kuvaydım. Hayda kuv mini. Tokta, oyun toktattık, it nişik kuva. Gav. Yok deyip, örüp kuv. Mine kirek mimin değil. Buldu mu? Anlaşıldı mı? Ege. Yok, buldu. Mini de oynamayın. Bu oyun beni duydurdu. Bir gerektiş duydum. Edalaysa önceler izli biz altınlar. Yok, izlemeyin. Benim yokluysun ki. Yok, benim top oynayısı kile, top bir mina. Ana top var. Bir. Benim top oynayısı kile. Yok, mınsın da oynap duydum. Benim süt işesim. Erimşik aşısım kile. Senlik benim bilen oynamayızdım. Topunu da taşladım. Ben hazır yalıyım. Men de yılayım. Eyde, iki birge yılıyız. Nerse, sen de yılıysın mı? Eyde, birgelep yılıyız. Uzun yıla, bit izlemeyeyim senin incilerini. Aşın özümünün ızıklarına ku, ameşilerine oyna. Irma! Mena kelip жеткәч, бөтенесе дә ара, йылый, бер нәрсә дә өйрәнмим. Sen kim tağın? Sen ne saçlap yürüysün? Kızım, benimki bu E harfi. Ama. O bir şunday tuğul. Şolay nişik şunday yolay mı? Эт дигәндәге гариф инде Зөбәйдә. Sen nindiyken etem oktur seni şuna yaratkan deyip. Şolay aktur. Et bitu. Kızım, demek biz көңіллі әлifbanı үйрене. Et degендәге, iş degендәге E harfine kelip жеткәнбез. Demek көңіллі әлifbanı mütemşirmeyecekmiz. Bu bitinci sokak harflerinin birisi. Нишләргә инде? Мин дә белмим. Nerse? 52. sezon bit var. Şulay mı? Adı sen adres ettiği aramışa kız etti mi ne?
Anlaşıла. Ярар, булды. Ой, bütün проблемаларны кішкенне Зібейдегі халитесі. Айдарыз, мен айтқан ойыны ойнайбыз. Әйдәсең, нинди уен ул? Әйдә, Зөбәйдә, әйт, нинди уен? Минем арттан қабатлап барығыз. Эт, Эт, эш, эш, энже, энҗе. эремшек, Ашарга кирәк, чөнки ул бик файдалы. Тешләр өчен бигрәк тә. Эремшек, эс. эз. Менә сиңа мә. Мине булай тиз өйрәнгәннәре юк иде. Кызым, рәхмәт. Күрдеңме, без хәрефен бергәләшеп синең ярдәм белән бик тиз өйрәнгәнбез. Хәрефе сиңа да рәхмәт. Дуслар, оларга да кайчак. Балалар ярдәме кирәк. Рәхмәт, кызым. Ярый, мин киттем. Кирәгем чыкса, эндәшерсез. Ярарында шәрбәт. Сау бул. Сиңа да сау. Миңа да сау бул. Мин дә китиммени? Ясын китә. Китәм, бөтен проблемалар сиңа гына калсын әле. Юк. Bütün проблемалар миңа калса, айкай булыр әле. Ярар, инде булай булаш калам. Дуслар, безгә лайклар куярга онытмагыз. Бу соңгы хәреф түгел әле. Шулаймы? Әйе.